Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Rasulillahi ve ala ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün 28'ini tamamlayız inşallah Ramazan'dan. Ramazan уже ertege soңгы kun деп айтабыз inşallah. Мен де сізге екінші Рамазан қазір план беріп қалдырам. Готовь, mesela сани летом деп, телегу зимой. Шоның үшін екінші Рамазанға теге сон болса, болсын дейлер. Рамазан ой, ол біздің 29 күн болды екен, болашақ иншалла. Ой, 30 күн бола. Мақсат біздің қойылған екен біздің мақсат. Мақсат қойылмасан көп нәрсеге еріші болмай. Мақсат қойсаңына көп нәрсеге еріші болады. Неде мақсат? Рамазан ойда мен нәрсе ішерге тілеймін. Нәрсеге ерішіге тілеймін. И әлікі Рамазан, бұйыл Рамазан, келешек Рамазан әзірек бір басқышқа мінерге керек. Изгі ғамайлар білен. Теге любой организацияда қоя боламында теге бизнесменнарда мақсат қойылар бітінде. И шушы мақсатқа ерішіге тілер, ондар план қойылар енді. Біздің план бар болды мекен Рамазан айына. Или біздің как по течению барды мекен ол теге. Ағым білен барса, көп нәрсеге еріше алмайсың. Көп изгілікке еріше болмай. Har bir kişinin ruhiyattan türlü dereceler var. Kimdir indi namaz, bir vakit namaz okuyor, kimdir namaza basma, kimdir urazağına tuta, kimdir uraza tutarga niyetlegendir tutarga toka, bir iki gün, üç gün mesela naşlaydı. Her bir kişinin plan özünçe indi. Özünçe plan maksat koyaydı. Şunun için bir küp maksat koysan zor etip, реально можно ona erişmezke indi. Нужно реальный планlar қойырға, и шоңар ерішерге тұршыра керек. И ел сайын әз болса да алға барға керек. Әз болса да көбейтерге керек изгі ғамалына енді. Әлікі заманда шондай изгі кішілер болғандар, ғалимлар болғандар, кешегі күнге қорағанда бүгін күнде ол изгілік көбірек қылған. Бүгін күнге қорағанда ертеге ол изгілік тоғанда көбірек қылған. Андар тоғанда көбірек қылған. Bizim bitinde maksatımız üç maka kirge, Allah'ın rızalığın olarak gerek. Allah'ın rızalığın olmayışı üç maka kirge bulmayı. İmanda her bir şeyin türlü dereceler indi. Kimden ki maksatla erişirek değil. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua soruyorsunuz iken değil, nesa sorağız değil, neydi dua, neydi cümahını sorağız değil, Firdevs'ını sorağız değil. Firdevs cennet. O cümaqның ең ортасы биігі, шунdan елғалар ағып тұрады. Шуның үшін дұға сұрағанда Нашушы Фирдәусін сұраға керек. Фирдәусін сұрағанда аның ғамалында нужно соответствие ішлерге, чтобы шушындай Фирдәус женетке кірір үшін ейді. Міне мақсат деге айттық, міне шушы Аллахның ризалығын алу, һәм жәннәтнең биік дәрәҗәсенә кіру инде. Жәннәт Аллаһның кулында. Аллаһ Тәгалә кемгә нинди нәрсә бирә, шул булачак иншалла. Кем менә мақсат кем әле мәсәлән только ураза тота башлады, әле намаз укымый. Мәсәлән, беренче план карасын намаз. Нинди намаз? Фарыз. Farız namaz, 5 namaz farız. Әлі мұнда сүннет турында сөз бармы? Сүннет әлбәттә оқысан яхшы. Но постепенно өскәмнәргә керек, постепенно нашулай. Кемгәдер может намазы сразу 5 вакыт намазга басып, теге сүннәтләр бергә сразу таравихка укырга авыр да булырга мөмкин. Шуның өчен соответственно үзенең дәрәҗәсен карап, максатын куйсан, постепенно өскәмәсен инде. Менә хотя бы фарызны укысын инде, фарыз. Farız namaz ol көп вакыт алмый. Mesela kimgeler может 5 вакыт фарызга әле авырдыр.
Менергә, мәсәлән. Әлбәттә ул авыр түгел инде, ул просто үзенә генә шундый куйган авырмыйга дип инде. Әгәр дә ул шундый планка куйган тәмә 5 вакыт намаз укыра авыр икән дип, хотя бы берне куйсын планга. Теге көненә инде. Койсасы самый җайлы инде. Иртәгеме, ястүме, өйләме, койсасы җайлы инде. Менә шул. Укысын аны бер атна, 2 атна, 3 атна еләнсен шушы намазга. Андары икенче айга куйсын көне, мәсәлән, 2 намаз. Өченче айга 3 намаз, 5 намаздан тутырсын постепенно инде. Как бер мәдрәсәдә укыткан идем, Татарстанда, Мөслимдә инде. Тоже апаларны намазга өйрәттем. И әйтәм, давай хәзер менә план куябыз, көннә бер намазга басабыз. Ну, бер теге басканнар видеоны, бер апа намаз укый башлаган. И андары тошаган. Мен әйтәм, нәрсә сезгә, нишләп намаз укымыйсыз? Ул әйтә, берсе миңа әйтте ди, бер намаз дөрес түгел, 5 укырга кирәк дип әйтте ди. Шуның өчен мин моны да тошадым ди. Кешегә карарга кирәк, аны теге бер намаз укый икән, алай әйтмәскә кирәк, теге син дөрес түгел ди. Наоборот, аны теге мактарга кирәк, поднять надо, дәрәҗәсен күтәрергә кирәк, молодец дип әйтергә кирәк. Давай хәзер син берне укыйсың, давай икене анда 3-кә, 5-кә тутыр дип, менә шулай әйтергә кирәк аны. Менә бу фарызны карасын, андары сөннәтләрен карасын, сөннәт. Мухаммед Пәйгамбәр сәлlam әйтте бит, инде кем фарызлар белән бергә сөннәт укый, Аллаһ Тәгалә аңар иҗмакта йорт салып куя ди. Мухаммед Пәйгамбәр сәлlam әйтте, иҗмакта йорт ди, самый кемнең түбән дәрәҗәгә керә, аңар за 2000 лет не сможет обойти дип килгән. 2000 ел аны урап чыга алмаячак. Шундый зур йортлар бирә Аллаһ Тәгалә. Кемдер әйтә, безгә нәрсә шундый йорт кирәк дип дигәндә, ну кыямәт көндә Аллаһка әйтерсең, я андый йорт кирәк дип, кичкенә йорт бир дип. Юк шул андый. Biz bu dünyada da turşabız 2-3 etaj asalara, bir gene etaj җитми безгә. Әле ул да түгел, теге бассейн кирәк безгә. Яхшы бассейн белән, или вилла булсын анда теге диңгез кырыенда. Юк, теге дөньяда иҗмакта наоборот шуңар безне омтылырга кирәк. Шундый йортларга, шундый дәрәҗәгә иншаллах. Аллаһ Тәгалә шундый дәрәҗәгә төрлечә кешене ирештерә. Менә мәсәлән, Юсуф хәзрәт әүләчә бер вакытта сөйли. Мәсәлән, җәннәтнең кемнедер теге безнең бит язмыш бар, тәкъдир язылган инде. Кем кайсы дәрәҗәгә керә, иҗмакны иншаллах күрсәтәләр. И кемнедер менә шушы мәсәлән Фирдаус дәрәҗәнең теге дәрәҗәсенә җитми, изгелекләр җитми. И Аллаһ та бер бәла биреп куя. Әгәр дә шушы бәлагә түзә икән, шушы дәрәҗәгә җитә, иншаллах. Шуның өчен бит инде без әле иҗмактан не только изгелекләр белән дә керә алабыз. Әле бәла казаларга да сабыр итсәк, керә алабыз иншаллах. Шуның өчен кемдер теге шушындый дәрәҗәгә ирешергә төрле юллар Аллаһтан куйган инде. Кемдер изгелекләр белән, кемдер изгелекләр җитми икән, хотя теге бер авырлык биреп куя, бәла каза биреп куя, шуның аркылы сабыр итсә, шундый дәрәҗәгә менеп җитә иншаллах. Sünnetlerden sonra kile nafil namazlar. Yani bunu biz okuy başladık diye bekleriz indi. Все, постепенно sünnetke basarız. Sünnette de okuy başladı iken, nafillerini koru hazır. Bu imiyet sebebi birinci Ramazan ayda indi. Başka aylarda başka şey bular ama ki Ramazan ayda gerek nafillerini özerek üstürge indi. Duha namazı var. Duha namazı ol Кыяш чыккач, барас күтәрелгәч, бу каты вроде кышка чыгыр. Сезгә нормально? Катрак шул. Сиңа бияңа ким? Ха, нормально? Бияңа яңгыра төшәр. Юк, тия калсаң, бияңа ким? Ярар. Бу хәр артта калды, безнең бу максат түгел, без һәм моны өйрәнәбез иншаллах. Nafil namazlar, duha namazı var idi. Bak kuşları var. Burada. Nafil namazlar indi kıyaş çıkkaç, biraz ko'tarilgach, yarım saat o'tgach, o duha namazı kire. Duha namazının onu sabı тоже ko'p kile.
Анда Мухаммад пәйгамбер сәлам әйтте, безнең инде 360 буын бар. Һәрбер буын өчен без садака бирергә тиеш. Анда тәхлил әйтү, садака языла, ла илаха илляллах, субханаллахи дип әйтү, тасбих әйтү, тоже садака языла. Тахмид әйтү, әлхамдулилlah дип әйтү, тоже садака языла. Яхшылыкка әндәү садака, начарлыктан тыю садака диде. Но бөтенесе моны алыштыра ди, бер 2 рәкат духа намазы ди. 2 рәкат духа намазы. Но мәсәлән кем менә бу намазны укымый икән, фарызны, нәфилне укый, укысын хотя бы. Но нужно в первую очередь, конечно, максаты менә моны куярга. Моны укып хотя бы башласын, но барыбер нужно вот это беренче урынга куярга. Стараться менә шушыны беренче урынга куеп намаз укырга инде. Постепенно шулар. Нәфил намазлардан монда таравих намазы керә. Таравих намазы бик җайлы укырга аны. Без аны укыйбыз. Өйдә укырга авырактыр. Анда кеше ялкалана. Анда кровать рәттән инде телевизор бар, телефон бар. Моны карарга мөмкин, тегенә карарга мөмкин. Әйдә ярар, миңа бер 8 рәкатта җитә дип уйларга мөмкин. Әнә бит инде 8 дә укыйлар бит. Мәчеткә килгәч, син хош не хош инде 20 укыйсың. Теге монда йокы да бик килми, тегендә йокы да килә. Шуның өчен тырышырга кирәк намазны укырга мәчеттә менә таравихны. Андары иратларга бирәк тә бу фарыз намазны укырга кирәк мәчеттә укырга. Мәчеттә намазның 27 мәртәбә савабы күбрәк. Кайбер хадисләрдә килә, то что Рамазан аенда намазның савабы сүннәт нәфилләр фарыз кебек языла ди савабы. Иң күп савап фарыз бит инде. Рамазанда фарыз намазның дәрәҗәсе 70 мәртәбә арта дип килә. Хадисләрдә 70 мәртәбә. Нәгәрдә без монда мәчеткә килеп тагын укысак, ул 70 та арткан була, 27 мәртәбә тагын да арткан була килеп чыга инде. Шуның өчен безнең математика менә кирәк, моны белергә. Ул артып бара иншаллах, Аллаһ ризалыгы өчен эшләсәк. Менә именно менә шушындый Рамазанга максатлар куярга кирәк. Бигрәк тә ир кешегә һәр намазны мәчеттә укыйм дип. Без монда ерак тормыйбыз, монда инде раз килде, намаз укып киттең дип всё. Кемдер мәсәлән шәһәрләрдә мәчет машиналар белән киләләр, кемдер сәпитләр белән килә мәсәлән. Менә бигрәк тә Рамазан айда тырышырга кирәк менә шушы фарызны мәчеттә укырга. Мәчеттә дәрәҗә арта. Андары нәфилләр дип әйттек. Андары нинди гамәлләр? Бу Аллаһ белән бәйле. Төнге намазлар бар, нәфилгә керә. Бу тәһаҗҗүд дип намазы атала. Тәһаҗҗүд намазы, төнге намаз. Монда без укыйбыз, мәсәлән, таравих укыйбыз. Монда төнге намазны укыйбыз тәһаҗҗүд. Бар кыямул ләйл дигән намаз еще. Кыямул ләйл выстаивание, ночное выстаивание дип атала. Төнне саат 2дә, анда без сахарда уянабыз бит инде. 1дә мәсәлән, 1 ярты саат алдан уянасың. 2 рәкат, 4 рәкат, 8 рәкат укысаң да, пожалуйста, төнге намаз укыйсың. Иманда Аллаһ Тәгалә хадистә килә, беренче күккә төшә ди. Безнең дуаларыбызны кабул итәр өчен. Һәр соңгы 3нче өлешендә төндә хадистә килә төшә. Шушы тимәле Рамазан айда ышкындырмый кулдан инде. Иманда Кадыр кичәсе бар иде, Кадыр кичәсе намазын укыйбыз без. Аны савабы тагын да арта, 1000 айдан артык безнең савапка языла гамәлләребез. Менә Аллаһ Тәгалә Рамазан айда шундый мөмкинчелек берде. Бу инде теге бу елны бәлки булдыра алмасак та киләсе елга менә шундый планнар куйык иншаллах. Тырышык монда инде. Онытмыйк бу әйберләрне. Ярар, монда хәзер бу Аллаһ белән бәйле. Бар изгелекләр туган кешеләр белән бәйле. Безнең бар әтиәниләрбез. Әтиәни. Аларны онытмыйк. Исән сау икән, Аллаһ Тәгалә әйтә, аларны хөрмәтлик дип, уфта дип әйтмик аларны, картлыкка җиткәч дип. Менә синең өчен Рамазан айда менә шушы әтиәнине хөрмәтләү күпме савап без аны белмибез. Хадистә килә, әнинең аяк астында да җәннәт ди. Әле кая ерак йөрергә кирәкми, менә син әтиәнең исән икән, кыл шуның янында теге аерым яшәй икән, телефоннан шалтырат, ерактан яшәй икән, хәлен белмәсәң постоянно, хәлен ничек дип, ризалат әниңне, әтиңне.
Изән юып чыгар мәсәлән. Менә изән юсаң да Рамазан айда еще тем более күпме савап була, без аны белмибез. Огромный савап. Аннары мәсәлән, бер кешедә авырта икән. Хәлен белик. Менә кем авыру кешенең хәлен белә? Авыру кеше. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә килә, итәбенә чыгып китте икән, шушы авыру кешенең хәлен белергә 70 мең фәрештә синең өчен дуа кыла ди. Аның гөнаһларын кичерсен дип, Аллаһ Тәгаләдән дуа сорыйлар, рәхимле булсын дип, 70 мең фәрештә кичкә хәтле. Кич белән чыгып китсә дип, тәңге хәтле дип. Бар дуа кыл аны өчен. Әзер шикреп алсаң да була. Күпме сиңа савап булыр аны өчен инде. Аны авыру кешенең карыйбыз хәлен инде теге. Может, ул теге кешене күрәсе килмидер. Шуңа карап инде без теге, шамалап инде ничек анда. Синәме ул или синми бул? Или просто теге хәлен генә белдең, дуа кылдың, киттең, мәсәлән, шулай дип инде. Ил күш нәрсә китердем, менә шулай инде теге карыйбыз ничек состояниега. Андары мәсәлән, Рамазанда төрле хәлләр була. Мәсәлән, бер кардашны, мәсәлән, кызы авырты, таравихка килә алмады. Маш укыгандыр, мин аңа әйттем, бу синең өчен таравихка караганда савабы күбрәк. Потому что без кешенең хаҗәтен үтибез. Тем более безнең фарыз бар. Мәсәлән, безнең семья бар бит инде. Ир кеше, ул главный семьяда. Бер кеше авырта икән, ул аны больницага алып бара икән, ул аның өчен фарыз, обязан аны эшләргә. Фарыз өчен савабы иң күп. Намада тарафикка барган караганда, аны больницага илтү савабы намного күбрәк, чем аны тарафикка караганда. Потому что син кешенең хаҗәтен үтисең. Мәсәлән, бер кешенең, мәсәлән, малай вафат булды, мәсәлән. Тоже тарафикка килә алмадылар, аның хаҗәтен үтә бирделәр. И шушы тарафикка караганда аның савабы намного күбрәк килеп чыга. Шуның өчен менә бу приоритет дигән әйбер бар инде, теге моның өчен гыйлем кирәк, әзрәк белергә кирәк, кайда более приоритетнерак савап эшләп була, күбрәк шушы вакытта инде. Ифтарлар үткәрү монда, алхамдулилlah. Рәхмәт әйтәсе килә, бөтен зыяларны рәхмәтләр яусын. Бу елны бик яхшы күркәм булды үтте, алхамдулилlah, ифтарлар. Мин теге бик риза калдым. Бу елны даже күбрәк тә булды бугай. Тырыштыгыз. Чөнки мен мондый вагаз сөйләп булмый, ифтар булмыйча. Ифтар булу сәбәпле мен монда вагаз сөйләнәм, монда дәрес алына. И плюс сезгә еще ифтар үткәргән өчен, еще дәрес өчен күпме савап языла. Потому что Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, 1 сәгать дәрес алу Аллаһ юлында 1000 рәкат нәфил намазында күбрәк ди савабы, хәйрәк ди. Менә без монда дәрес алабыз, иншалла Аллаһ теләп 1000 рәкат нәфил намазында савабы күбрәк язар иншалла. Ул гына түгел, әле хаҗ савабы диде. Кем Аллаһ юлында гыйлем ала, мәчеткә килеп, аңа хаҗ савабы була ди. Без аны гыйлемне ала алабыз телефоннан да, кемдә телефонга салынып, телефонына карый, бик яхшы. Но ул хаҗ савабын ала алмый, телефонына карап. Гыйлем ала ала, но хаҗ савабын ала алмый. 1000 рәкат нәфил намазның теге савабын да может ала, может алмый, ансы әйтә алмыйм инде точно. Но хаҗ савабын ала алмый. Хаҗ савабын алу өчен мәчеткә килеп, гыйлем алырга кирәк. Так, менә шушы булды. Без әле вакытыбыз бар, алхамдулилlah. Яндары, мин бүген җомгада сөйләдем, ураза кабул булу билгеләре. Тагын бер кабатлап алабыз. Монда яңа кешеләр килде. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюхаллазина аману кутиба алейкумус-сиям кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун." Эй иман китергән бәндәләр, сезгә хәтле булганнарга ураза тоту фарыз булган кебек, сезгә дә ураза тоту фарыз булды, бәлки сез таква булырсыз ди. Бакара сурәсе 183 аят. Карагыз, максат уразаны, максаты нәрсәдә? Намаз укыйбыз. Ураза тотабыз. Хаҗ кылабыз. Зәкатын түлибез. Бу хадистә килә, монда беренчесе шаһадат килә. Бу ислам диненең нигезләре, алар бишәү. Шушы
мақсаты тақвалыққа ерешу. Тақвалық. Misal taqvалық бүгін өткендік, қартуан бір қабатый, мұнда прямо еще yazılған оның мағынасын. Біз айтабыз, тақвалық ол Аллахтан қорқу дейіп. Ол теге мұны кеңірек мәғіне, ол ғана түгіл. Тақвалық ол Аллахның ғазабы білән өзінің ораңа сақлаушы бір киртә қойыны аната. Тақвалық ол Аллахның ғазабы білән өзінің ораңа сақлаушы бір киртә қойыны аната. Аллах Тәаланың ғазабы бар теге дөньяда инде, тамук, җәһәннәм дип әйтәбез. Кабер ғазабы да анда җәһәннәмдә. Без аңар китә куябыз, чтобы анда кирмәскә. Менә бу тақвалык дип атала. Иң беренче тақвалыкның беренчесе чиратта фарыз гамәлләр үтәлә. Фарыз. Менә бу намаз дип атала. Ураза, хош, закат, шушы бу фарыз беренче. Без шуның белән китә куябыз. Теге тамукка кирмәскә инде. Тақвалык нәрсәгә алып бара? Ахлак. Ахлак уже җимеш. Безнең ибадәтнең җимеше ул ахлак. Менә бу намаз, ураза, хош, ул тақвалыкны арттыра, син Аллаһтан курка башлыйсың. Менә уразаны карыйк. Әйтелгән бит, 7 яшьтән 10 яшькә баланы ирәт, ураза тотарга да, намаз укырга да, ураза тотарга да. Бала уже ураза тота башлагач бит инде, даже без любой кеше инде. Без бит Аллаһ Тәала күрә дип хис итәбез. Потому что без ашамыйбыз, чимибез. Кеше янда булса, без кеше күрмәгәндә безне ашый алабыз. Аны бит Аллаһ бүтән җирдә күрә. Хәзер без моны ашасак, ичсәк, Аллаһ мине күрә, кабул итмәй бит инде. Иманы безнең арттыра, то что безнең хис арта, Аллаһ мине күрә дип. Аллаһ мине күрә, Аллаһ мине күрә. И все, Аллаһ мине күргәч, моның тақвалыгы уже арта башлады. Аллаһ мине контроль тота. И уже Аллаһ Тәала Коранда әйтә, намаз укыгыз, ул сезне начар фахиш эшләрдән туктата ди. Саклый ди. Намаз укый башлагач, кеше уже аракага кулы сузылмый башлый. Ул аны намаз туктата. Намаз аны туктатмаса, димәк, моның намазы түбән дәрәҗәдә. Ул намаздан түгел. Ураза нәкъ шулай ук. Теге сөйләдем бит инде сезгә, Рамилионов вагызында сөйли бер. Теге начальникка, милиция начальника өндәде ди, теге ураза тотарга тота алмады. Беренче ел, икенче елны тота, 6нчы көнне. Шалтыратам ди, мин 6 көн ураза тотам дип. Хәзрәт әйтәнче инде 6 көн ашамый чишмичә түзә алдымы дигәч, ашамый чишмичә түзәк була ди, сүгенмичә түзәк булмый дип әйтә ди. И аның җөмләсендә ди, 3 сүз булса, 2 сүзе сүгене булган ди. Аннары акшам беткәч инде бөтенсе хатынга кайта инде дип әйтә ди. Yani Hazret нәрсә әйтәсе килә, просто теге ураза тотмаса, ул теге сүгене буенча уйламый даже. Башына да килми, сүгене, обыкновенно ул аны тормыш, нормальный тормыш булып бара инде. Ураза тота башлагач, уже уйлый башлады. Бит инде Аллаһ мине кабул итәр микән, юк микән дип. Потому что ул бит инде кимчилек китерә, сүгене дә, урлау да, то есть ялган да, монда гайбәтләрдә дә. Именно бу тақвалыкны арттыра. Намаз уку без 5 вакыт намазга басабыз, ул безнең тақвалыкны арттыра. 5 тапкыр Аллаһ белән сөйләшәбез. 5 тапкыр син Аллаһ белән сөйләшкәч, син уже постоянно уйлыйсың, син бит Аллаһ Тәала күрә, Аллаһ Тәала сине ишетә. И шул вакытта син тақвалыгың арта. Именно бу нәтиҗә моны ахлак. Һәр кешенең ахлагы төрлечә. Ахлак санала безнең семьяда беренче чиратта. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә килә, сезнең иң хәерлегез ди, үзегезнең гаиләгезгә күрсәткән теге ахлагыгыз ди. Да син күршегә дә яхшы мөгамәлә буларга, машиштә дә яхшы мөгамәләдә. Аны я кайту белән син балалар синнән кача мәсәлән. Хатының белән син яшәсе килми. Әнә бер хәзрәт теге вагазда сөйләп итәде. Үзегезнең хатыннарыгыздан сорагыз ди, или ирләрегездән. Әгәр дә сезнең мөмкинчелеге булса да кире кайтырга. Син миңа кияүгә чыгарыймы дип сорап бирегез. Или теге өйләнгәндән инде теге мәсәлән, менә артка шигендергез. Нәһә син мине белдең, син миңа кияүгә чыгарыймы дип сорап бирәсең аңар. Теге тагын бер мисал китерәсе килә, теге миңа сезгә китердем инде. Мәсәлән, без бит инде ашлар үткәрәбез. Ашлар үткәргәндә, кунакны чакырганда, без
теге ыгы-зыгы килә инде анда. Белешне теге может ул җитешмәскә, мәсәлән, җитешеп бетмәскә, моны да талаша башлыйбыз, психлана башлыйбыз инде. Кунаклар килде, все, ассаламу алейкум, менә бик яхшы мөгамәлә күрсәтәбез инде. Теге кунакка яхшы мөгамәлә күрсәтәсең ди, ә үзенең гаиләгә начар мөгамәлә күрсәтәсең ди. Әмма бу ахлаклардан саналмый. Ул нәтиҗә түгел, ахлакның нәтиҗәсе син сабыр итәсең. Да аны ыңгызыгы киләсең, но кыштырасы да килә, ташасы да килә, моны итәсе килә, но түзәсең. Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ ризалыгы өчен түзсәң, тақвалыгың сине зур дәрәҗә дигән сүз инде. Аллаһ Тәгалә ул вакытта җимакның бик дәрәҗәгә кертә. Хадистә килә, Аллаһ Тәгалә гарантировать итә кешене җимакның бик дәрәҗәсенә кемнең ахлагы яхшы. Бу иң авыры ахлакны яхшыртыра. Иң авыры менә шушы. Шуның өчен җимакта да дәрәҗә өстәрәк булачак. Безнең күршеләр белән нинди мөгамәләдә, туганнар белән нинди мөгамәләдә, туганлык җипләребез саклыйбызмы, юкмы? Обычно туганлык җипләрен бозыла кайчан әти-әни үлә бүләргә кирәк. Калган әйберне инде. Мин аны күбрәк карадым, мен теге булай башлана, тегеләй башлана, и моның туганлык җипләре өзелә. Ну, мәсәлән, сине теге гаделсезлек кылдылар икән дип әйтәбез инде. Сиңа теге өлешенлекмәде. Ну, сабыр ит инде, ярар инде, син Аллаһ ризалыгы өчен, чтобы шушы туганлык җипләрен саклар өчен түз, сабыр ит. Аллаһ Тәгалә сиңа теге дөньяда бирер иншаллаһ. Ярар инде, калдыр син моны инде. Гафу ит аларны инде. Ялгышканнар, но туганлык җипләрен, чтобы саклар өчен, нужно моны сакларга. Поэтому дин ул теге мәчеттә генә түгел, дин ул безнең бөтен тормышта. Теге тоже Рами хәзрәт Юнус бер вагызда сөйли бит, теге Гомар бин Хаттаб элекке заманда булган мусламаннар патшасы. Аны янына килә бер кеше. Әйтә, менә фәлән кеше белән мин сәүдә кырган җыйнам ди. Миңа буламы сәүдә кырга ди. Ул әйтә, ул син белән бергә эштәли, ул теге мәчеттә намаз укый мәле ди. Әйе, бергә ди. Ул җитми ди, әйтә. Алайса син аны белән сәүдә кырыр өчен мин миңа 3 сорауга җавап бир ди. Ул синең күршеңме ди? Юк, күрше түгел ди. Аннары икенче сорау бирә, син аны белән сәфәргә чыкканың бармы соң ди? Юк, чыкканым юк ди. Аннары син аңар динар дирхәм, ягъни әҗәткә акча биргәнең бармы? Юк, юк ди. Алайса син аны белмисең ди. Нәкарас Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу соң теге сахабалар алтын вакыты ислам динен бик дәрәҗәгә ирешкән. Булар зур тақвалыкка ирешкәннәр. Алтын бик каты куркалар. Но несмотря на это, сәүдәне кырыга рухсат бирмәде. Пока 3 сорауга җавап бирмәсен ди. Ни өчен күрше дип әйтте? Күршене без беләбез кем икәнен. Без аны белән постоянно яшәйбез, моннан керәбез аңар янына инде. Аннары икенчесе дип әйттек, күршесе, беренчесе, икенчесе акча биргәне бармы дим. То есть акча мәсьәләсе ул проблема. Мәсәлән, хәзрәт әйтмешли, без монда мәчеттә бергә намаз укыйбыз, монда безнең иман сыналмый ди. Кайда иман сынала ди? Кайчан син мәчеттән чыгасың дигәндә китәсең. Эштә була монда, байлар арасына кергәч, мискиннәр арасына кергәч, базарда иман сынала. Менә монда уже син тақвалык решайтә, кая синең тақвалыгың инде. Анда сәфәргә чыгу дип әйтәбез инде, сәфәргә чыгу. Сәфәрдә тоже мөмкиндән бәлки артык сыналмыйдыр, но элекке заманда сәфәрдә кеше сыналган. Икеше сынала, хаҗда да сынала. То есть сәфәр ул авырлык какой-то. И анда кеше сынала. Кешенең ризыгы биттеме анда, бармы, юкмы, син бүлешәсеңме ризык белән, акчаң биттеме, бүлешәсеңме акчаң белән, түзәсеңме башка кешеләргә мәсәлән. Аны Юсуф хәзрәт сөйли, бер вакыт ди, 2006 елда булган икән соң, хаҗдан кайтканда ди, ягъни анда бар палаточный городок Мина. И анда хаҗдан алып кайталар автобус белән инде. Анда миллион халык, анда меңләп теге автобуслар, анда пробкалар. И Аллаһ Тәгалә утыртты ди пробкага ди 16 сәгатькә эсседә. Мондай погодада була түзәргә. Но тегендә эссе 45 градус, әле монда автобусны сүндерсәң, анда кондиционер эшләми, анда духата 1-2 сәгать түзләр ди.
2 сәгатьтән соң андары уже башланды ди. Кешенең түзем бетте ди. Даже пивнушкада да андый сүзләр әйтмиләр ди, даже шундый сүзләр ышкындыра башладылар ди. Менә тақвалык сынала, кешенең сынала. Безнең ничә минут вакыт бар? 8 минутта. 3 минут калды. Yani менә ахырда нәтиҗә ясасы килә. Менә ахыры аятны укыйсы килә тагын. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла такуну каллати нaqadat ghazlaha min ba'di quwwatin amkathan." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Оста итеп әрләнгән сун җибен сүтеп бетергән хатын кебек булмагыз." Менә оста итеп әрләгәннән соң җибен сүтеп бетергән хатын кебек булмагыз ди. Тәфсир галиме Ибн Кәсир әйтә: "Борын заманда Мәккә шәһәрендә җиб әрләүче бер Ахмад хатын яшәгән. Оста итеп җиб әрләгәннән соң ул аны сүтә торган булган." Бу аңлашыламы? Җиб аңлашылдымы? То есть җибне теге итәбез инде. Аны мәсәлән бәйлибез нәрсә булса да, ирас сүтеп атабыз. Ани дип файдасы бар. Бу ничә вакытта бу моны мисал китерә. Рамазан аенда без күп итеп изгелек кылдык. Җиб итеп теге җыйдык индеме? Андары аны сүтмәгез ди. Нәрсә дигән сүз? Гунахка батмагыз ди. Шушы изгелекләрне саклагыз ди. Намазга басса икән, намаз дәвам ит. Сүннәт укый башладың, сүннәтне дәвам ит. Дәвам ит дип әйтәм. Шуның өчен теге артка чигене юк. Монда инде Рамазан аенда безнең иманыбыз артты, иманыбызны сакларга кирәк әле. Һәм анда тагын бу билге булып тора, тошты менә бу Рамазан аенда безнең изгелекләребез кабул булуына беренчесе нәрсә дип килә? Рамазан аенда гынах кулыдан туктап, шул гынахка әйләнеп кайтмау. Әгәр дә без, мәсәлән, Рамазан аенда гынахтан туктадык, икере әйләнеп кайтмыйбыз икән ул гынахка, бу бер билге булып тора, Аллаһ Тәгалә безнең уразаны кабул итте. Беренчесе. Икенчесе, кылган гамәлләрнең кабул булмавыннан курку. Без белмибез, кабул иттеме Аллаһ безне юкмы? Безнең курку белән өмет арасында булырга тиеш. Мине кабул итте дип 100% бирә алмыйбыз без гарантия. Аны без кыямәт көндә белербез иншаллаһ. Һәм өченчесе, Рамазаннан соң дәвамлы рәвештә хәйлә гамәлләр кылу. Ягъни Рамазаннан соң син изгелекләр арта икән. Менә Шаввал аенда 6 көн ураза тоту барында, тагын бар ураза тотулар. Арта икән, бер билге булып тора, что Аллаһ Тәгалә синең уразаны кабул итте. Тагын кабатлыйм, беренчесе, бер билге булып, беренчесе, то что гунахтан туктыйбыз, бүтән гунах эшләмибез. Ул гунахтан туктасак, бүтән моны эшләмәсәк, бер билге булып тора, то что Аллаһ безне кабул итте иншаллаһ. Икенчесе, кабул иттеме, юкмы, без аны белмибез, аннан куркабыз. Аллаһны дуга сорыйбыз, Аллаһ кабул итсен дип. Өченчесе, изгелекләребез арттырырга кирәк. Менә берсенең, бер кардашның теге дуңгыз фермасы булган. Хаҗга барып кайткан. Хаҗдан соң дуңгызны бетергән. Менә бу бер билге булып тора, то что хаҗ аны кабул иткән Аллаһ Тәгаләнең хаҗны. Потому что хаҗдан соң бу гынахны бетергән. Субханакаллаһи ва бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.